Эфирда Татарстанның күнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Кагыйдәләрне еш бозалар, юл аша җыяу чыкмыйлар, икәүләп һәм өчәүләп тә йөриләр. Автоинспекторлар электр самокатларында йөрүчеләрне кисәтә. Тарихи табылдыкларга 4000 ел хәзинәгә Азнакай районында тапылганнар. Аларның кайсысы аеруча кыйммәтле? Ачык һавада фитнес шөгыльләр, армрестлинг һәм гимнаст кызлар чыгышым, әлмәтләрне физкультурчылар һәм яшьләр көне белән ничек кутладылар? Автоинспекторлар кабат электр самокатлары кулланучыларны тикшерәм. Шәһәрдә узган чираттагы рейд барышында хокук бузучылар ачыкланды. Самокатларда хәрәкәт итүчеләр кагыйдәләрне еш бозам, юл аша җыяу чыкмыйлар, икәүләп һәм өчәүләп тә йөриләр. Өстәвенә тизлекне дә арттыралар. Что за цирк? Автоинспекторлар һәр даим самокатта йөрүчеләргә юл аша чыкканда җыяу атларга кирәклеген искә төшерә, әмма хокук бузучылар саны кимеми. Электр самокаты кагыйдәләрне үтәгәндә бер ноктадан икенчесенә тизрәк барып җитәргә ярдәм итә. Бу очракта ир-ат хокук бузуны рәсмиләштерүгә вакыт сарыф итәчәк һәм 800 сум акчасын югалтачак. Электр самокатыннан төшмичә юлны чыгу кагыйдә бузулар исемлегендә беренче урында тора. Пассажир йөртү икенче урынны били. Низкую скорость соблюдаем, чтобы не сбить никого и не врезаться никуда. А что касается пешеходных переходов? Слезаем с него и идем пешочком. Егетләр теорияны яхшы белә һәм гамәлдә дә аны бозмыйм. Алексей Гранкин белән Илдар Евдокимов юл хәрәкәте кагыйдәләрен үти, чөнки үзләренең иминлеген кайгырта. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе хезмәткәреннән белешмәлек, белемнәрен ныгыту өчен кирәк. Соблюдайте правила дорожного движения. Это вам? Возьмите. Шулай рейд вакытында автоинспекторлар мототранспорт йөртүчеләренең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын кисәтте һәм саклану экипировкасы кулланырга тәкъдим итте. Әлмәт юлларында юл транспорт һәлакәте теркәлмәгән бер көн дә юк. Бәлки уйлану өчен кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәктер. Җәяүлеләргә юлны тиешле урыннарда кичәргә, самокатта йөргәндә игътибарлы булырга, машина йөртүчеләргә тизлек режимын сакларга һәм башкаларны да күрергә өйрәнергә. Бу атнада Зей районында бөртекле культураларны җыеп алуны тамамларга ниятлиләр. Урып җыю эшләре белән бер юлы 14 августта авыл хезмәтчәннәре көзге арыш культурасы чәчүгә кереште. Районның Зей шикәре һәм Восток агрофирмаларында 1100 гектар көзге арыш культурасы чәчеләчәк. 656 гектар мәйданда эшләр 14 августта Зей шикәре агрофирмасында башланган. Работает 3 комплекса: К700, Сейлка, Демесей. Зей районында барлыгы 17 000 гектарда бөртекле культуралар чәчү көтелә. Көзге будайны чәчүгә суграк киришәчәкләр. Восток агрофирмасы механизаторлары 14 августта көзге арыш культурасы чәчә башлады. Зыян күрүчеләрне коткаралар, беренче ярдәм күрсәтәләр, тимер ишекләр аша үтәләр, шартлы ялкынны сүндерәләр. Республиканың янгынга каршы хезмәт бүлекчәләре хезмәткәрләре һөнәри осталыкларын күрсәтте. Ярышлар арасындагы тәнәфесләрдә янгын сүндерүчеләр безнең иҗат төркеменә тормыштагы вакыйгалар хакында сөйләде. Шын барлыктагы кебек ярышлар янгын сүндерүчеләр өчен саклану киемнәре киюдән башлана. Бу янгынга каршы хезмәт бүлекчәләренең янгын сүндерү гамәли спорт буенча ярышларының 3нче этабы. Экипировкадан соң команда машинага ашыга. Соңрак план буенча җимереклекләр астыннан зыян күрүчеләрне чыгару һәм беренче ярдәм күрсәтүгә керешәләр. Киләсе бурыч зыян күрүчене Ластаннел аша алып бару. Зыян күрүчеләрне тапшырганнан соң сынау әле дәвам итәм. Кирәкле җиһазлар белән алар тимер ишек аша үтә һәм шартлы янгынны сүндерүгә керешәм. Янгын сүндерүче күп нәрсә белергә тиеш. Авария коткару коралы ярдәмендә гомерләрне коткарырга, медицина ярдәме күрсәтү күнекмәләрен белергә, үз эшен сыйфатлы һәм тиз башкарырга. Казан, Яршаллы, Яшелүзән, Зей, Азнакай һәм Әлмәттән ярышта 10 команда катнашты. Ярышларда янгынның сүнүен махсус сигнал белән җиткерәләр. Димәк, дистанция ахырына якынлашкан. Константин Кузьмичев та үз командасы белән бурычны үтәде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хезмәт итү белән ул армияда кызыксына һәм ниятен тормышка ашыра. Башкортстанда эшләгән чорда аеруча истә калган очраклар арасында Думазыдагы гыйбадәтханәне сүндерүне атый. Алар 15 сәгать үзлексез янгын белән көрәшкән. Төмәндә урман янгыннарын сүндерүдә дә катнашкан.
16 елдан ул коткаручылар софында Башкортстаннан Казанга күченгән, ялкын белән генә көрәшеп калмый, башкалар белән ярышка да чыгарга туры килә аңа. Кызу ярыштан тыш бу көнне янгын сөндерү һәм авария коткару техникасы күргәзмәсендә карарга, спорт уеннарында да катнашырга мөмкин иде. Дөньяга елмаю бүләгит. Лениногорскида беренче тапкыр мәдәни спорт реабилитация форумы уздым. Чарада Татарстанның төрле шәһәрләреннән күрү сәләте буенча инвалидлар катнашты. Аларга бой программа әзерләнгән иде. 3 көн дәвамында төрле интеллектуаль, иҗади биремнәр үтәделәр. Волейболда иң көчлеләрне ачыкладылар. Нам его нужно выслушать, что он интересно от нас. Форумга Әлмәт, Казан, Чаллы, Бөгелмә, Баулы, Чистай, Урысу, Мәскәүдән күрү сәләте бозылган яшьләр җыелды. 23 яшьлек Александра Фарахова күптән түгел укытучы психолог белгечлеге буенча университет тәмамлаган. Әлегә кызы музыка, йога, спорт, туризмы белән мавыга. Форумда беренче тапкыр гына түгел. Очрашуны Әлмәт Сукырлар җәмгыятен җитәкләүче Рөстәм Миңнегулов оештырырга була. Җәмгыять Лениногорскиның да мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрен берләштерә. Бүгенге көндә анда 195 кеше, шул исәптән балалар да исәпләнә. Форумда катнашучылар төрле мәсьәләләр буенча мәгълүмат алды. Күрү сәләте бозылучылар өчен төп проблема җитәкче сүзләренчә эшкә урнашу. Форумның максаты күрү мөмкинлегеннән мәхрүм ителгәннәргә игътибар юнәлтү һәм начар күрүчеләрне таныш булмаган урыннарда югалып калмаска өйрәтү. Шуңа да планга төрле квестлар һәм экскурсиялар кертелгән. Программа кичкә кадәр дәвам итте. Интеллектуаль һәм музыкаль бәйгеләр, сукырлар өчен волейболда тәкъдим ителде. Этаплар арасындагы тәнәфесләрдә форум ябылышында күрсәтергә тиешле иҗади биремнәр әзерләделәр. Мондый очрашулар тормышка ямь биреп кенә калмый, яңа мөмкинлекләр ачарга да ярдәм итә дип катнашучылар. Форумның төп нәтиҗәсе алар кабат күрешергә тели. Ознакай районының югары Стәрле авыл җирлегендә тарихи артефактлар табылган. Белгечләр аларның кайберләренә 4000 ел булуын ачыклаган. Нефт үткәргеч салу эшләре вакытында бакырдан эшләнгән әйберләр, керамика кыйпылчыкларына тап булалар. Әмма иң кыйммәтле һәм уникаль табыш булып, алтын белән йөгертелгән хатын-кызларның бизәнү әйбере санала. Барлык табылдыклар туган якны өйрәнү музеена тапшырылган. От имени всех ознакаевцев я хочу поблагодарить нашу археологическую группу. Уникаль хазина арасында урак, ике пычак, бакыр куелма, керамика кыйпылчыклары һәм хатын-кызларның бизәнү әйбере бар. Ул 89-нчы пробалы алтын белән йөгертелгән. Табылдыклар безнең эрага кадәр 2нче меңьеллыкның беренче яртысына карый. Хазина Ознакай районы һәм Тулаем республика территориясендә табылган иң борынгы әйберләрдән санала. Экспертлар фикеренчә, әлеге артефактлар ярдәмендә районның туристлык картасында яңа урын барлыкка киләчәк. Бүгенге көндә барлык кирәкле документларны һәм фәнни тасвирламаларны рәсмиләштерү дәвам итә. Борынгы эшләнмәләрне халык хозурына ел ахырында чыгарырга ниятлиләр. Әлмәттә физкультурчылар һәм халыкара яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Чара яшьләр үзәге каршындагы мәйданчыкта узды. Биредә спорт фестивале оештырылды. Аны шәһәр фитнес-клубы тренерлары үткәрде. Әлмәтләр соф һавада музыка астында велотренажерда шөгыльләнә. Шул ук вакытта кул хәрәкәтләре дә кабатлыйлар. Отлично! Уже готовы, да? Гадәти булмаган фитнеска килүчеләрнең берсе Гөлнара Сафина бәйрәм турында социаль челтәрләрдән белә һәм килергә карар кыла. Яшьләр үзәге каршындагы мәйданда буш велотренажерда шөгыльләнә, ачык һавадагы фитнес энергия бирә ди ул. Алар төркеме кышкал җыйган арада якында гына армрестлинг һәм панно футбол буенча ярышлар узды. Сәхнәдә исә бәйрәм программасы башланды, аны яшь гимнастлар ачты. Тантаналы өлешне башкарма комитет җитәкчесе Айдар Каюмов дәвам итте. Ул уңыш казанган әлмәтләрне котлап, аларга мактау грамотлары һәм рәхмәт хатлары тапшырды. Бүләкләнүчеләрнең берсе Татьяна Осипова. Ул 40 елга якын Олимпия резервы мәктәбендә тренер-укытучы булып эшли. Еллар дәвамында нәни спортчылар белән эшләүдә авырлыклар булмавын әйтә. Татьяна Осипова элеккә хезмәте өчен рәхмәт хатлары алган. Физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы урынбасары Флорис Гарипов та беренче тапкыр гына бүләкләнми. Ул яшь буынның спорт белән кызыксынуын хуплау мөһим дип саный. Бәйрәмдә шулай ук интерактив мәйданчыкларда эшләдем. Аларның берсендә үзеңне футболчы итеп хис итәргә һәм гол кертергә мөмкин иде. Кичкенәләр исә үзләренә иҗади мастер-классларда шөгыль тапты.
Дәүләт алкоголь инспекциясы белгечләре 20 000 литрдан артык исерткеч эчемлекне законсыз әйләнештән алган. Сатучыларга барлыгы 900 000 сумлык штраф салынган. Кайберләре суд каршына да баскан. Алкоголь белән законсыз һәм яшерен сәүдә итүгә, балык булмаганнарга сатуга кагылышлы җинаять һәм административ эшләр буенча Әлмәт шәһәр суды залына 7 граждан чакырылган. Есть и элитный алкоголь. Вот такая вот продукция тоже есть. Элиталы эчемлекме яки ачыктан-ачык сатумы инспекторларга анысы барыбер. Ел башыннан 21 117 литр спиртлы эчемлек законсыз әйләнештә булган. Балык булмаганнарга сату, лицензиясыз эшләү һәм үзлегеннән эчемлек әзерләү очракларының барысында инспекторлар күзәтәм. Тикшерүләрдән соң белгечләр эшләрне инстанцияларга тапшырам. Ахыр чиктә судка барып җитәм. Ел башыннан Әлмәттә балык булмаганнарга алкоголь сату турында 2, законсыз сату турында 1 җинаятчы һәм яшерен сату турында 4 административ материал каралган. Спиртлы эчемлекләрне яшерен сатучыларга килгәндә, элек инспекторларга нигездә көмешкә кайнатучылар ләккән булсам, хәзер беренчелекне интим салоннар алып тора. Закупают в магазинах продукцию, алкогольную продукцию, и они реализуют без, может в магазине, может где-то еще с рук, конечно, мы это все еще устанавливаем без лицензии, без товаросопроводительных документов. Дәүләт алкоголь инспекциясы белгечләре алып барган соңгы зур эшләрнең берсе дә аларга кагыла. Эшмәкәрдән 20 000 литр яки 36 985 шешә алкоголь алынган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.